Чиратта турырга яратмаганга мин заводтан чыгып, кеше аз була торган чаттагы кафеда тамак туйдырайдым. Брос кисәгә сукса да, газетлар алып, яшеллек арасында дөнья хәлләре белән танышу һәм һавада йөрүштереп кенү исәп калганда, бу файдалырак туйлайды миңа. Ләкин көннәрнең берендә күргән һәлакәттән соң әбәткә чыгып йөрмәс булдым. Чыксам, шул күз алдыма килә дә, үкенү хисе йөрәгемне әрнетергә тотына. Бу хәл сентябрь урталарында булды. Гадәттәгечә әбәтне уздырып, юл аркылы чыгып килә идем, тукталган КАМАЗ машинасы янына җыелган кешеләргә күзем төште. Күреп үтим әле нәрсә бар икән дип килеп карасам, кыелдым да калдым. Ниндидер көч күкрәгемне кысып, бер мәлгә йөрәгем тибүдән туктады. Юк, Габдияр, син түгел бу дип иңрәп куйдым мин сулап җибәрүгә. Машина үзен шулай бәреп узган, лаш кан эчендә ята. Минем Габдиярны белгәнне күрүгә, һәлакәтне тикшерүче милиция хезмәткәрләре аның кем икәнен, кайда эшләгәнен һәм адресын язып алдылар да, җиназасын моргка озаттылар. Мин телефонга ашыктым. Йөрәк әрнүгә түзмәле түгел. Җанымны кая куярга белмим. Шундый яшь кешенең үлгәненә шанасы килми. Шанырлыкмысың? 31 яшь кенә иде бит әле үзенә. Эшләгән җире заводка шалтыратып хәбәр иттем дә, өенә киттем. Йөгерә атлый барам, күзгә берни күренми. Бер мәлне кылт итеп янымдагы Габдиярның фотосы барлыгы исемә төште. Һәм куен дәфтәремне чыгарып ачып җибәргән идем, ул җанлы кеше кебек каңгырт кара күзләре белән миңа төбәлде. Хыял, дәрт тулы риясыз караш. Дулкынлы куе кара чәче, бераз гына яңак сөякләре калкып торган йөзе үзенә бер төрле ягымлы. Калынча иреннәренә кадәр аның эчкерсез, киң күңелле һәм басаңкы табигатьле икәнен күрсәтеп тора иде. Шунда Габдияр белән беренче тапкыр очрашып, ничек дуслашып китүен күз алдыма килеп басты. Армиядан соң эшкә урнашып йөргән көннәрем иде. Фотографиядә квитанция язып торучы кызның ничәне эшләтәсез дигән соравына каршы үземчә чамалап 4 дип әйткән генә идем, артыма килеп баскан берәү, бер төшкәндә 8 эшләт, кирәк булалар дип сүзгә кушылды. Борылып карауга күрәм, нәкъ үзем кебек әле яңа гына погоннары алынган хәрби киемле җегет елмаеп тора. Шунда аның ягымлы карашы һәм күркәм буйсынына игътибар итеп өлгергән кыз, минем җавапны көтеп тә тормастан, квитанциягә 8 дәнә дип язып та куйды. Ә без сүзгә сүз ялгап сөйләшеп киттек. Ничек яхшы, икебез бер заводка урнашырга йөрибез икән. Моннан соң чынлап танышу, уй-планнар белән уртаклашуны әйтеп торасы да юк. 2 көннән соң фотографиядә очрашкач, Габдияр бер рәсеменең артына вак кына хәрефләр белән Халим дуска, хезмәт юлына баскан көннәр истәлек итеп дип язды да миңа тоттырды. Мин дә бер фотомны аңа бүләк иттем. Ул аны рәхмәт, еллар үткәч бу бик кадерле истәлеккә әйләнәчәк әле дип куен дәфтәренә тагып куйды. Заводка урнашып өйрәнчек слесарьлар булып эшли башладык. Атна да үтмәде, үзебезгә тулай торактан урын бирделәр. Икебез бер бүлмәдә, күңелле дә, яшәргә дә җиңелрәк. Иренмибез. Кирләрне кешедән юдыруда, ашханәгә фәлән йөрүдә юк. Солдатларча барсын үзебез эшлибез. Булай, ризык та тәмлерәк, акча да яңа күбрәк кала. Икебез дә музыка, сәнгать сөючеләр. Шуңа күрә һөнәргә өйрәнеп кулга акча керә башлауга, транзистор белән магнитофон алдык. Бары шуннан соң гына үз башны өтәйтергә тотындык. Тәвәккәл һәм кешелекле Габдияр белән мин үземне һәр вакыт таянычлы,
бәхетле сизә идем. Институтка керүемдә аның киңәше буенча булды. Эшләп укыганга күрә вакытның минутына кадәр исәплиде. Яз җитеп, көннәр матурлана башлауга, тагын да активлаша төштек. Эштән кайтып тамак туйдырабыз да, уку әсбапларын алып паркка китәбез. Салкынча чиста һавада ялыктырмый да, башта арымый. Көннәрнең берендә шунда кызлар белән танышып киттек. Сәрия исемлесе Арчадан, Рушания исемлесе Сабадан иде. Педучилище тамамлап, әле күптән түгел генә балалар бакчасында эшли башлаган кызлар. Тора бара без бер-беребезгә шул кадәр ияләштек, кызлар үзләре үк безнең торакка килеп йөри башладылар. Тәмле итеп ризык пешереп, матурлап өстәл әзерлиләр. Бер гаилә кебек күңел итеп ашап алабыз да, кайда булса ял итәргә чыгып китәбез. Алар безнең укуга аз гына да комачауламыйча, ихласлыкны көчәйтеп кенә җибәрде. Шундый мәшгульлек белән вакыт ничек үткәне сизелми дә. Бер көнне лекциядән чыгуга линияда авария булган иде. Ни трамвай, ни троллейбус йөрми. Җитмәсә, җилеккә үтеп салкын җил исә. Бер җәяүләп, бер урап йөри торган автобусларга утырып кайтып кергәндә, аш бүреләр белән бер идек. Өс-башны салып ташладык та, кухняга чәй куярга, бәрәңге кыздырырга төшеп киттек. Шунда Габдияр әйтә: "Сиңа ничектер мине кер юулар, кухняда кайнашулар туйдыра башлады хәлим", ди. Миңа да шулай, тик менә торак мәсьәләсен хәл итми торып өйләнүдә мәгънә бар микән, дидем мин, аның тел төбен аңлап. Минем нәкъ шул турыда уеңны беләсем килә иде. Дөрес әйтәсең, кеше пичмагында тереклек китәрлек булса, гаилә кыруның мәгънәсе шул кадәр генә. Заводта квартирга чират җиткәнен көтсәң, чәч агармалы, үй фәлән сатып алыйм дисәң, бурычка муеннан батып та акча җиткермәле түгел. Ерак төньякка ялланулы эшкә чакырган белдерүләр бар. Анда-мондагы 3-4 айлык хезмәт хакын бер айда алырга була. Саулык көч барда шунда 1-2 ел эшләп кайтсаң, торак мәсьәләсен хәл итәргә була минемчә. Андый белдерүләр мине дә бик кызыксындыра иде. Шулай да авылда әни карчык инде ята торагына йөргәнлектән, алай еракка китә алмавымны әйттем. Әйе, картаймыш көнеңдә сырхау анаңны калдырып, ил чигенә китсәң, дөрес булмас иде, диде Габдияр да. Иртән йокыдан торуга аның сүзе шул булды. Мин тәвәккәллим хәлим. Моны Сәрия белми бит әле, ул ни әйтер икән, дидем мин. Аңлар дип уйлыйм. Аңардан качып китү түгел бит бу, ди Габдияр. Икебезнең дә тормышны җиңеләйтү өчен йөргәнгә күрә, әйләнеп кайтканны көтәр дип уйлыйм, диде. Шул көнне Сәрияне күреп сөйләшеп кайтты. Сәрия үзен көтәргә вәгъдә биргән иде. Габдияр атна эчендә расчет алып китеп тә барды. Ялгызым калгач бернинди ям юк, бер кем белән аралашасым килми. Кызлар белән очрашканда да Габдиярсыз күңелсез. Ниһаять, дустымнан хатлар ала башладым. Эш шундый, кайтып өс-башына алыштырып тамак туйдыруга, караватка авабыз. Траулерлар кайтып төшкән көннәрне вакыт белән бөтенләй исәпләшү юк. Шулай да акчасы ярыйсы төшкәч, түзәргә туры килә дип яза ул. Һәм хатның соңында һәр вакыт Рушания белән кайда булса барганда, Сәрияне калдырмагыз, ялгызы каңгырып йөрмәсен дип өстәп куя. Мин былай да Сәрияне гел үзебез белән йөртергә тырыша идем. Ләкин шуңа да карамастан, тора бара ул ни өчендер бездән читләшә башлады. Кайда булса чакырга килдекме, төрле сәбәпләр табып бармаска, бездән аерылырга тырыша. Мин моны ялгызы безнең арада йөрергә уңайсызланудан читләшә торгандыр дип уйлап, дустым теләген үти алмавыма борчылайдым. Бер көнне театрга билетлар алып, үзен чакырырга килүгә, мин барып тормыйм инде дип икеләнә башлады. Бармый калырлык сәбәп юклыгын күреп, әйдә, кин дә киттек дип, үзен ныклап кыстарга тотынган идем. Юк, рәхмәт. Моннан соң минем өчен мәшәкатьләнеп
йөрмәгез инде дип кистереп куймасынмы? Кабат кыстап туруда мәгънә юк иде. Үзен калдырып чыгуга Рушанияга сораулар яудыра башладым. Әйт, Сәриягә ни булды? Ник күрәләтә бездән читләшә? Арагыздан кара мәч узмагандыр бит дим. Юк, без бик тату дуслар ди Рушания. Алайса ник бездән аерылырга тырыша? Габдияр кирәкмәс сүз язып үпкәләтмәгәндер бит үзен дип төпченә башлагач, Рушания хәзер аны борчып йөрми инде. Ул тиздән кияүгә чыга дип серне ачып бирде. Алай вәгъдәсендә торлык булмагач, ник Габдиярны көтәм дип ышандырган? Ник? Дип җикереп җибәрдем мин, ачуымны кая куярга белмичә. Кирәк бит, шулай җиңел генә, тиз генә кияүгә чыгарга дим. Нишләп тиз булсын? Алар күптән танышкан кешеләрлә, ди Рушания. Алайса ник моны Габдиярдан яшереп йөргәндә, ник аңа көтәргә вәгъдә биргән дим. Яшерсә соң, егетләргә барсырын шишеп бетермәс инде, дип көлгән булар Рушания. Вәгъдә бирдем дип, илчигенә киткән кешене ышанып көтеп ятсынмы, ди. Аңладым. Сәрия ярату хисе булмаган 200 бер җилбәзәк икән дим, Рушанияның үзенә дә ышанычымны югалтып. Алай җегетләрнең кайсы алдан туры килсә, шул ярый дип йөрүчеләр икәнсез. Карагыз инде. Уңышлар телим, дидем дә, хушлашып та тормастан китеп бардым. Бер ара үткәч, күңел җибем кире тартылып киткәндәй булып борылып карасам, Рушания әле һаман миннән күзен алмыйча подъезд төбендә басып тора иде. Кайтуга Габдияргә хат язарга утырдым. Алдымда кәгазь каләм, нидән башларга белмим. Дустыма күңелсез хәбәрне кинәт кенә ишеттереп, йөрәген тетрәтәсем килми. Уйланып утыра торгач, үземнең Рушания белән араны үзүдән башладым да, ничек булган шуны язып, хатны почта ящигенә салып та кирдем. Бер юлы 2 кичереш. Габдияр өчендә борчылам. Үземнең дә рухым төште. Ич пшудан үземне кая куярга белмим. Кинотеатрга йөрүләр дә бетте. Ниһаять, эштән кайтума Габдиярдан хат килгән иде. Үз башымда салып тормастан укырга тотындым. Яшермим. Сәрия шундый номер күрсәткәнне белгәч, башта бүтән хыялларым шәлпәрәмә килгәндәй булып, бер мәлгә исәнгерәп калдым. Ник дисәң, аны шундый кыздыр дип башыма да китермәгән идем. Аннары уйланып шундый фикергә килдем. Һәр кемнең үзенә кулайрак, шаганрак кеше белән тормышын бәйләргә хокукы бар. Мине шунысы гына гарләндерде. Алай 2 кимәнең койрыгын тотарга йөргәч, синнән башка бер кемем юк, әйләнеп кайтуыңны көтәм дип сүз бирмәсен иде, шул гына. Мондый 200 кызлар белән вакытында ара зилүгә, шатланырга гына кирәк Халим. Чөнки андыйлар арасыннан кияүгә чыгып, астан гына иренә хыянәт итеп ятучылар да аз түгел бит. Рухны төшермик, дускай. Бәлки безгә бер дигәннәр насыйптыр кызларның. Хатны укып чыкканнан соң, күңелем авыр хисләрдән арынып, кәефем күтәрелеп китте. Матур гына хәбәрләшеп, бер-беребезнең хәлен белешеп торабыз. Ялланып киткән сырогы тулуга Габдияр ялт итеп кайтып та төште. Сәфәре уңышлы чыгып, ярыйсы гына акча туплаган иде. Кичекмәстән институтка барып, вакытлыча туктатып торган укуын дәвам итү мәсьәләсен хәл итеп кайтты. Аннары үй төзергә вакыты күбрәк булсын өчен 2 сменалы эшкә урнашты. Шунлыктан без икебез 2 заводта эшли башладык. Хәзер төзүгә кирешергә кирәк иде. Уйлаштык та башта шәһәр читендәрәк китәк кадәр генә өе булган урын сатып алдык. Аннары урман арты бистәсендә 6 пычмаклы бура килешеп кайттык та төзелешне башлап та җибәрдек. Осталар яллады, өмәләр уздыра. Акчасы җитәрлек булгач, эше тиз дә, җиңелрәк тә бара.
Шулай 4-5 ай дигәндә 6 пишмаклы өйне верандасына кадәр ялт иттереп эшләп, рәхәтләнеп тора да башлады. Авылны да, шәһәрне дә хәтерләтә торган тыныч, яшелле урын. Шуңа күрә мин дә Габдияргә ешладым. Нарат исе аңкып торган иркем бүлмәләрдә кинәнеп туймаслык рәхәт. Контроль эшләр өстендә утырып ялыктыкмы, я шахмат уйныйбыз, я музыка тыңлыйбыз. Чыксак, һавасы сулап туймаслык. Кыскасы, дустымның шундый урынга төпләнүе минем өчен дә бер бәхет иде. Көннәрнең берендә Габдияр кибеттә товар белгече булып эшләүче Миләүшә исемле кыз белән танышып кайткан да әйтә. Бер кыз белән дуслашты. Шырашуга минем белән барасыңмы? Үзең күрерсең ди. Ник бармаска? Бәлки, миңа танышырга аның иптәш кызы да бардыр дим. Билгеләнгән көн җиткәч, матур итеп киенеп киттек. Эш сәгате бетүгә, Миләүшә балкып килеп тә чыкты. Куеп куйган кебек матур буйсынлы, шымырт кара күзле кыз. Сүзгә дә ачык. Габдияр мине таныштырганнан соң шәүләп кино карадык. Соңыннан Миләүшә мине Рәхилә исемле дусты белән таныштырга вәгъдә бирде. Моннан соңгы очрашуда без 4 идек инде. Рәхилә дә кибеттә эшләүче кыз икән. Ярыйсы гына чибәр булса да, үзен артык иркен тоткангамы, ул миңа Рушания ошаган кебек ошамады. Алай да ияләшә төшкәч, бәлки, ярата башлармын дип, үзе белән йөри башладым. Рәхиләләрдә яңа елны каршыларга сөйләштек. Сәясәт һәм җәмәгать чараларына бәйләнеше булмаган бу интим бәйрәмне мул табын белән матур итеп уздырасы килә иде. Бу яктан кызларның кибеттә эшләве ярады. Габдияр белән үзләренә ичемлек ашамлыкның бөтенесенә җитәрлек итеп акча бирдек тә, мәшәкатьтән котылдык. Мәҗлескә бездән башка тагын 3 пар Миләүшә белән Рәхиләнең дуслары килгән иде. Бөтенебез матур итеп киенгән, стәл тирәсенә түгәрәкләнеп алгач, чәчәкләр бәйләменә ошап киттек. Котлаулар, тослар башланды. Утыра торгач, җөмһүрият башлыгының 200лы котлау сүзләре булып алып, шартлап бөкә атылды, һәм шампан шәрабы белән шаржлап тулган бәллүрләр чыңлап күтәрелде. Башка китә барган сайын ялу тартынулар да кими бара иде. Биеп танцевать итеп алганнан соң, мәҗлес тотучы егет рюмкаларга өстәп чыкты да, басып, "Ягез, дуслар, күтәрик әле" диде. Миләүшәдән башкалар бөтенебез шәкештиреп азмы күпме ичеп куйдык. Ә ул юк, миңа җитте дип рюмкасына кагылмады да. Моны күргән тамада, "Әйдә тот әле, Миләүшә, былай ичмәгән кеше кебек утыруың күңелсез бит" дип тәкрарлап кыстап караса да, Миләүшәнең карары нык иде. Аның былай кыланып утыруы мине бер яктан гаҗәпләндерсә, икенче яктан күңелемә шик салды. Утыра торгач, сәгать 2 китте. Өенә кайтып торучылар юк иде. Кызлар без җегетләргә идәнгә урын әтмәлләп бирделәр дә, кухняга кереп, савыт-саба юарга тотындылар. Башка җегетләр башлары мендәргә тиюгә йоклап китсә дә, чит кешедә йокларга күнекмәгәнгә, мине йокы алмый иде. Җитмәсә, урыным кырыйда булып, ябылып җитмәгән ишектән кухня иши күренеп тора. Эш бетүгә кызларның өчесе күрше бүлмәгә йокларга кереп китеп, Рәхилә белән Миләүшә генә калды. Шунда ни күзем белән күрим, Миләүшә шкафтан аракы чыгарып, стаканны тутыра язып салды да, йөзен дә чытмыйча ичеп тә җибәрде. Аның шул кадәр ичүенә Рәхиләнең дә исе китте ахыры. Миләүшә банканы күтәреп, помидор суы чүмергәндә башын чайкап куйды. Мондый хәлне дә күргәч, күзгә йокы керәме соң? Төн буена уйланып чыктым.
Иртән торгачта күз алдымда шул гына. Нишләргә? Моны Габдияргә әйтергәме, юкмы? Ниһаять, бу хәлне җайлап кына Габдиярның колагына төшергә булдым. Ник кешеләр янында ичмәгән булып, соңыннан булай итте икән ул, дип гаҗәпләнде ул, кәефен җимермәскә тырышып. Минемчә, синең алда үзен фәрештә итеп күрсәтәсе килә аның, шул гына, дидем мин, уемдагын яшермичә. Гаҗәп. Берсе вәгъдә биреп тә сүзендә тормады. Монсы булай күңелгә шик салды, ди Габдияр көрсенеп. Анар бераз уйланып торды да, шулай да Миләүшәгә өйләнермен ахыры. Юкса гомер уза. Эшү белән дус булган хәлдә дә мин ул нәрсә белән артыгын шаярмагач, ул да бу гадәтен ташлар, ди. Шуннан соң Габдияр башсыз җегет түгел. Тормышны да миннән яхшырак белә. Шулай булгач, кабат мондый сүзләр белән күңеленә шик салмаска кирәк дигән карарга килдем. Миләүшә белән танышып 2 айлап вакыт узуга, Габдияр чынлап торып туйга әзерләнә башлады. Барысын җиренә җиткерергә тырыша. Шулай табынны мул итеп әзерләп һәм 2 якның да туганнарын, дус ишләрен чакырып, үй тутырып кунак җыйды. Табынга түгәрәкләнеп мәҗлисне ачып җибәрүгә күчтәнәч бүләкләр күрсәтелә башлады. Һәр нәрсә уйлап, кәләшләрнең тәүге ихтияҗын, үй өчен кирәк әйберләрне истә тотып алынган иде. Җыр сүзле тамада мин алып килгән шаңлы сәгать кайберәүләрнең бүләгенә караганда тыйнаграк булса да, монсы иң кирәкле әйбер. Кәләшләр артык яратышып һәм йоклап эшкә соңга калмас өчен дигән булып үтте. Шуннан соң ул махсус азакка калдырган, бөтенесен кызыктырып торган пергамент тартманы ачып җибәргән иде. Табын ах итте. Алтын ялтыравыклар куеп эшләгән, ялт итеп торган нәзек үкчәле туфли. Тик шунсы сәер, күзләре янган хатын-кызлар кайсы илдә эшләнгән, ай, матурдасын кебек саклану белән бүләкнең хуҗасын күрергә теләсәләр дә, арада ул юк иде. Шуннан соң үзенә сораулы караш белән төбәлеп тә Миләүшә җавап бирмәгәч, бүләге булгач хуҗасы килмәсә дә ярый, без күбрәк сыйларбыз дигән булып, тамада сүзне бетерде. Гөрләп туй үтеп, Габдиярның гаилә тормышы башланып китте. Хәзер мин буйдакка аларга килеп йөргә уңайсыз иде. Шуңа күрә очрашулар бермә-бер сирәкләнеп китте. Килүемнең берсендә Габдияр мине зата чыкканда, Миләүшә корыгына әйтеп, син җегет кеше түгел, озак йөрмә дип кисәтеп калганнан соң, үзләренә онытканда бер генә килә торган булдым. Якын дустым белән аралашмый башлагач, шул кадәр күңелсез, нидер җитмәгәндәй ич пуша. Кайчагында ялгызлык сагышыннан кая барырга белмим хәтта. Шундый көннәрнең берендә, туктале, бераз гына тамакны чылатып, яраткан ризыгым токмачлы тавык шулпасы ашап, урамнарда йөрүштөреп кайтыйм булмаса дип, татар ашлары йортына киттем. Анда барып кергәндә вакыт 6 тулган иде. Үз киемемне чишенү бүлмәсенә тапшырып, 2нче катка менеп киттем. Зал халык белән тулы иде. Махсус ял итәргә дип килгәнгә күрә, тынычрак урын карап түргә узып бара идем, Миләүшәне күреп, шып туктап калдым. Янып торган кызыл йөзле таза гына бер ир белән салып утыра. Майлы күзле ир Миләүшәнең кулын сыйпый-сыйпый нидер сөйли. Карашлары белән бер-берсен эретердәй булып, назланып көлешеп алалар. Миләүшә шул кадәр күңелемне кайтарды, кырт кына борылдым да, кире аска төшеп киттем. Күңелемдә берсеннән-берсе шиклерәк уйлар кайнаша. Чынлап та Миләүшәнең Габдияргә хыянәт итүеме бу? Ничек инде ире булган балалы хатынга чит кеше белән ичеп, шулай кыланып утырмак кирәк. Янындагы ир берәр туганы я танышы фәлән дияр идем. Сөйләшү кыланышлары бер-берсен ялашып туймаган кәнтәйләрнеке кебек. Ничек кенә уйлама, акларлык, гафу итәрлек эш түгел иде бу. Шуңа да карамастан, кеше сүзе кеше үтерә, араларына кермим әле.
Бозылышырлар да татуланырлар, соңыннан үзләренә начар булып кына калуым бар дип бу хәлне Габдияргә сиздермәскә булдым. Бу исә аның фаҗигасын күргәннән соң гомерлек үкенечкә әйләнде. Габдияр торган урамга килеп керүгә, капка төбендә утырган Шәйсолтан абзыйны күргәч, ничектер җаныма җиңелрәк булып китте. Ай, бу кадәр ачы, бу кадәр әрнүле булыр икән язмышы, диде ул, мине тыңлап торганнан соң башын чайкап. Үз улларымнан якын күрә идем Габдиярны, бүтән урамыбызның яраткан кешесе иде. Беренче күргәндә үк кешелекле, кешегә хөрмәтле булуы белән ошаган иде мәрхүм. Урамыбыздагы сатыла торган йортны карап, сөйләшеп чыкканда миңа килеп керде. Исәнләшеп, кәеф-саулыкны сорашып алгач әйтә: "Абзый, син бу урамның иң өлкән кешесе икән. Каршыгыздагы урынны сатып алып, шунда төпләнсәм, фатиха бирерсеңме?" ди. Әйтәм: "Минем кешедә ни эшем бар, энем? Алайда күршең үзеңнән яхшырак булсын дигәнне белеп, киңәш, ризалык сорап керүең өчен рәхмәт. Җавап итеп шуны гына әйтә алам. Урамыбызда әлегә бер генә дә начар кеше юк. Миләүшә хан кызы кебек әзергә генә килеп төшсә дә, шул ирнең кадерен белмичә өстеннән йөрде хәсис. Кайдадыр эчеп, себерелеп төнләгенә кайта башлагач, Габдияр яхшылык белән дә, яманлык белән дә кулга алырга тырышып карады үзен. Булмады. Бер көнне шулай капка төбендә утыра идем. Улы нарасыйны күтәреп килгәндә, эче янудан авыр итеп сулап куйды. Авызыннан арак исе бәреп тора. Нинди уңайдан былай салдың, Габдияр энем, дим. Күрмисеңме, үз йортымда үземә көн бетеп бара Шәйсолтан абзый, ди ачынып. Бүтән хыялларым челпәрәмә килде, бар дөньям кирегә тәгәр иде. Әйтәм: "Күрәбез, барын белеп торабыз, энем. Хәзер сиңа тизрәк аерылып кутылсаң гына. Юкса бу алкаш себерке хәлеңне тагын да мөшкилләндерәчәк, бел. Аз гына акылы белән уяты булса, сине санга сукмаса да, баласы хакына шулай йөрмәс иде", дим. Йорт җир эчендә исем китми Шәйсолтан абзый. Улым язмышы борчый. Аталы баланың ярым ятим кебек үсүен күз алдыма китергә дә куркам, ди мәрхүм. Менә шулай улым ата канатыннан мәхрүм булмасын дип суза килеп, Миләүшәнең кыланышларына түзә алмаудан үзе дә ичүгә сабышып карап булды ул. Тормыш күргән кешегә санап, үгет киңәшләремә һәр вакыт колак сала торган иде. Шул чагында аерылып кутул дип кистереп әйтәсем калган. Кадгы итеп әйткән булсам, бәлки, бу хәлгә барып җитмәс иде Габдияр. Бер вакыт Миләүшә исереп соңга калып кайтканнан соң, Габдияр тавыш куптарып үзен кыса башлагач, Миләүшә милиция чакырып, туктаусыз гауга чыгара, кыйный дип үзен айныткычка озатмасынмы? Законы да шундый бит аның. Тикшереп башта хатынның үзен аңга китерәсе урынга, гаиләне саклап калырга тырышкан Габдиярны 15 тәүлек утыртып кайтаралар. Шуннан соң Миләүшә тотты да үзен судка бирде. Андый себерелеп йөрүче хатыннар барын да белә бит. Алдан үзләренә әнисе белән сеңлесен пропискага керткән булган. Судта Габдиярга бер пишмак бүлмәне генә бирдереп, өен кайырды да алды. Аннары күп тә үтми, аны сатып, кооператив квартирага китеп барды. Хатыннар ичкегә сабышып бузык юлга бастымы? Бәттә. Аның
үз тормышы да кешечә төгәлләнмәячәк, күрерсең. Бераз тынлыктан соң Шәйсолтан абзый, син дә башлы күзле булгансыңдыр инде. Тормышың ничек соң, дип минем белән кызыксынып алды. Юк, өйләнмәдем әле, дидем мин бу турыда сөйләшәсем килмичә. Ник сузасың? Алма өлгергән чагында тәмле дигәндәй, һәр гамәлнең үз вакыты бар, дип кызыксына бирде ул. Әйе, тик өйләнеп, Габдияр хәленә төшсәң дә хәтәр, дим. Юк, энем, юк. Бар кызларда Миләүшә булмас. Өйләнергә кирәк. Юкса картайган сайын бәяң төшә, шуны бел, ди. Без сөйләшер сүзләребез бетеп торгандай бер мәлгә тынып калдык. Һәм мин ирексездән үзем турында уйлана башладым. Әйе, гомер үтә. Инде 30дан уздым. Тик намус белән бар көчемне куеп эшләп йөрсәм дә, һаман китәк кадәр генә булса да үз пишмагым юк әле. Минем кебекләрнең күбесе оятны читкә куеп, власть башындагы виждансыз түрәләр өчен генә чыгарылган законнарга яраклашып алдылар да, квартирлары гына түгел, импортный җиңел машиналарына кадәр бар. Хәер, моңа көнләшмим дә, уфтанмыйм да әле. Чөнки хәрәмләшеп, кеше өлешенә кереп яшәү бәхет түгел, әхлаксызлык кына бит. Миңа кызлар характерын аңларга, Сәриянең Габдияргә биргән вәгъдәсендә тормауына карап кына Рушанияны ташламаска кирәк иде. Ә бит мин аны чын күңелемнән ярата идем. Аның да мине яратуына шигем юк иде. Шулай булмаса, үзен юләрләрчә калдырып киткән килештә артымнан күзләрен тутырып, озак итеп карап калыр идемени. Икенче көннүк күңелең ихлас булмаган икән, Хәлим. Юкса үземнән көлеп ташлап китмәс идең. Ә бит Сәриянең Казанга килеп йөри торган Әлмәт җегете белән таныш икәнен һәм аңа кияүгә чыгасын үзем дә синең белән күрешер алдыннан гына белдем. Ул бу турыда сиңа әйтмәүемне үтенгән иде. Ә мин артык нервлануыңны, борчылуыңны күргәч әйттем. Сәриягә һәм шаяртып сөйләшүемә карап, миңа ышанычсызлык күрсәтеп, ялгышасың. Моны ялынудан түгел, синең алда гаепсез икәнемне аңлатыр өчен язам, дип хатта җибәрмәс иде. Ә мин юләрләр горурлыгы белән шул килештә Рушанияга барып тормадым. Әгәр шул чагында араны үзмичә үзенә өйләнгән булсам, бәлки тормышым күптән көйләнгән булыр иде. Шулай бераз тын гына уйланып алгач, Шәйсолтан абзый, әйе, бик әрнүле булды шул егетнең тормышы, дип, Габдиярның нидән үлүен фаразлый башлады. Әледән әле улын күрергә дип, Миләүшәләргә бара иде дә, кайткач, малайны миннән биздерер өчен Миләүшә дә, анасы да, эчмәгән булсам да исереп килгәнсең дип, үземне кертмәскә, баланы күрсәтмәскә тырышалар дип сөйли торган иде. Уйлыйм, шунда барып тегеләр үзен кертмичә бурып җибәргәндер дә, шуннан соң кайгы гарлыгыннан ичеп кайтып килгәндә, онытылып машина астына эләккәндер. Ничек кенә булмасын, шул себерке җитте башына. Эх, син дә юкка чыктың ичмасам. Әгәр янына килгәләп йөреп, үгет киңәш биргән булсаң, бу хәлгә дучар булмас иде бәлки. Шәйсолтан абзыйның соңгы сүзләрен ишеткәч, миңа тагын да авыррак булып китте. Әйе, минем дә хатам зур, дидем мин, гаебемне танып. Язмыш эшедер инде. Язмыштан узмыш юк, диде Шәйсолтан абзый моннан соң. Әйдә, малайларга кирип әйтик тә, авылга телеграм суксыннар. Бергәләп җирләргә кирәк инде үзен. Өйдә йомыш вазифаларымны белүгә, Габдияр эшләгән заводка киттем. Күңелемдә ачы үкенү. Габдияр белән без һәр вакыт бер-беребезгә колак сала, бер-беребезнең сүзеннән чыкмый идек. Миләүшәнең ир өстеннән зина кылучы бозык хатын икәнен белүгә, Габдияргә үзе белән кичекмәстән арасын үзәргә киңәш биргән булсам, мөгаен мондый һәлакәткә барып җитмәс иде ул.
Достымны җирләгәнгә хәтсез җиллар инде. Әмма шуңа да карамастан, минем өчен ул әйтерсең, әле күптән түгел генә үлгән. Гомерлек сагыш булган кебек гомерлек үкенеч тә була дигәнгә ышанмыйча, ул тормыш мәшәкате һәм борчуларына кушылып, вакытлар үзе белән күңелдән китә дип уйлыйдым. Юк, алай түгел икән. Заводка килгән, эштән кайтырга чыккан сайын, Габдиярны машина баскан җиргә күзем төшә дә, йөрәгемне ачы үкенү хисе әрнетергә тотына. Сизәм, бу гомерем буена барыр ахры. Сез шушы көннәрдә үзенең 80 яшын билгеләп үтүче язучы Заһид Фәйзинең «Гомерлек үкенеч» дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Татарстанның халык артисты Ирек Бахман укыды.